Сәлем YouTube, сезнең белән без бүген караячакбыз башкортлар турында берәр нәрсә. Мин үзем татар. Әйе, тел буенча аңлап буладыр. Ләкин әйдәгез бер нәрсә башкортлар турында карыйк. Башта карыйбыз нәрсә алар турында бар икән. Менә без башкортларга килеп җиттек. Монда географиясы турында сөйләшәр, тарихы турында әзрәк. Әйдәгез белергә бик кызык. Монда бар нәрсә дә инглизчә гына икән. Әйдәгез былай уйланып карыйбыз. Тюрк гаиләсеннән дип язылган инде. Көньяк Уралдан. Бу минем яңа программа. Без төрле Идел Урал, Себер, кичкенә халыклар турында видеолар карыйбыз. Аларның телләрен һәм сөйләшүләрен ишетәбез. Күренекле кешеләрен белән танышабыз һәм башка әйберләр эшләячәкбез. Әйдәгез карыйк. Башкорт дөньяһы бәек шәхесләргә бик бай һәм үзенең талантлы уллары һәм кызлары менә. Аларның икенче төрле хәрефләре бар икән. Менә шул кыз. Менә бу Г хәрефе. Ничек аны сөйләргә икән? Сез беләсезме? Г. Белмим. З белән дә шундый ук сүз бар. Башкортлар биюен карыйк. Менә урын киемнәре бик кызык әйме? Менә мондый. Шундый. Әзрәк казакны кына ашаган кебек әйме? Ләкин ничектер күбрәк менә шундый отта йөрү тормыш шундый күбрәк. Менә бездә ул әзрәк кебек шикелле. Аларда ул ат әйбере һәм шул бар нәрсә теге шундый кораллары күбрәк калганнар шикелле. Шул корал булулары менә шундый. Менә бу чын сугыш менә рәсеме бит инде менә монда. Бездә ул күбрәк интеллигенция аркасындамы менә шулай 19-нчы гасырларда икенче төрлерәк була башлады. Күбрәк бәлки төрки модасы булды инде. Шунысын да әйтеп була. Шуңа күрә әзрәк төрләре чәктер инде. Ләкин безнең дә әзрәк шундырак шикелле инде. Элекләр булгандыр. Ләкин барыбер аларның үзенең идентикасы бар. Хәзер җыр карыйбыз. Бу архивтагы кешеләр шулай эшләмәле. Нәрсә ул? Анда ишпишмак идеме? Бу нәрсә бу ишпишмак. Бәлки ул ниндидер тарихи әйбердер. Шуны күрәтмәячәкмен. Мәгәр тау башына, шиксез далалар каршына, тыңгы бирмәй һаман уйлар, карап елга агышына. Бу дөньяда бер яшәү бар, халкың өчен җан бирү бар. Миңа бик әйбер шый, ничек ул төшерелә синема левелында. Аңлыйсыз? Ул икесе арасында бер селкеткән ялдан бар. Иң кызыгы мин барысын да аңлыйм. Менә бу бик кызык. Автомат белән каршы алып бит ул теге кайдырап китте дигән сүз түгел. Башында берничә чәчем бар иде, аның яртысы кыелды, яртысы агарды. Безнең Республика Татарстан җитәкчелеге безнең кыерсытылганны карап тора алмый бит инде. Гомумән татар халкы курыкмый, но мин рус әйткәндә был в шоке просто. Милләт начар була алмый. Берничәктә. Беркайчан да. Рәхмәт. Монда шул confrontation ахрысы булачак.
Мин матурлык эзләп йөрим. Китап радиосының шул исемдәге автомарафоны 28 октябрьгә каршы төндә тәмамланды. 3 көн дәвамында Татарстан һәм Башкортстанның төрле шәһәр районнарында чыгыш ясаган төркем ниһаять Казанга кайтып җитеп, матбугат чаралары белән очрашты. Татар мәдәниятен популярлаштыру, ике республика арасында мәдәни элемтәләрне ныгытуга багышланган әлеге чара кызган. Бу барыбер татарча, без башкортча бер нәрсәне карыйк. Yolbaş özlerin totar deyip yürüyen kişiler de özlerinin şeşenelerini öğrengeç, onlar özlerinin başka hükümlerini tanıp kabul ederler. Özlerinin kıllarında. Men ko'proq o'zimning ota-bobom shuni G'aliy Shukriyevlardan o'rganib qolganman. Biz o'rmon boshliqlari bor ekan. Biz o'rmon boshliqlari. Киемнәре аларның Мин белмим нәрсә, силәргә ничектер монда бар видеолар, нишләптер безнең бер-беребез белән ниндидер confrontation. Мин моны теләмим. Бәлки мине башкортлар караячаклар. Мин сезне яратам, шунлап та. Бер нинди шәкеллектә теләмим, бер нинди бер нәрсәдә башкортлар белән. Украина президенты офисы башлыгы кеңесчесе Михаил Подоляк Русияның Белгород, Воронеж һәм Курск өлкәләрендәге шартлауларны тулысынча табигый процесс дип атады. Аның сүзләре Политиканы анарысын. Ләкин, дуслар, бу дөрес. Алейкум Фаил агай. Алейкум ассалам. Хәлдәрегез нисек? Алхамдулилlah, Аллаһка шөкер. Менә әле Башкортстан гөрләп тора бит инде. Үдәгез беләгез, ярты ел хайын һәргә обысктар менән киләләр. Менә әле нимә булды? Һуңгы задержание әйтә. Һуңгы задержание. Анда қолга алганда һуңгы вакыт мин үзем дә аңламадым. Асын әйткәндә, чөнки Әзрәк шамаган икән. Сынки дияләр, без чөнки бәлки хәрефләр белән генә инде ул теге сөйләшүе белән генә. Һуңгы тапкыр ошо җәмәгать эшендәге сыгышым минем апрель айында булган. Шуннан һуң ошо илдәге барган вакыйгалар. Фаил Алсынов ул бит кемнең өчен чыкты кеше име? Бугай, мин хәтерләмим исеме. Һәм ошо вакытта теге артка сиге ул вакытта курку да кирәкми, басым тип әйтмәс кирәк. Уны барыр үзләренең алар әйтергә тиеш. Менә һеҙҙең фекергеҙ буйынса дөньялағы иң бөтә вакытта булган билдәле топ 3 башҡорт. Ғөмүмән, әлеге вакытта. Ғөмүмән. Мин уйлыйм, Салават Юлаев булачак. Мына һәмин айырып беренсе, икенсе дип әйтә башлам инде. Мин өсәү кем? Әхмәт Зәки Вәлиди дип әйтәрмен. Белмим. Олар рәтендә йөрөгән мин бүлә алмайм. Икенче ул поколениенан Әхмәт Зәки Вәлидине әйтәм, элекке арттанрак поколение Алдар Исәкеевте әйтермен. Чөнки ул вакытта Алдар Исәкеев ул авторитетный. Ул башкорт халкында иң авторитетный кеше була. Ул Петр I менән бергә яуга барып кайткан. Уның бүтән мөмкинлекләре була, хәлле яшәй, аксаһала, байла, кызын казак ханына кияүгә бирә. Ул етешле тормышта яшәй. Уның авторитеты уның шул вакытта ла ул басым булганда безнең иң нык халкыбызды геноцид була 35-нче ел 1735-тән 40-нчы еллар вакытта шул Алдар Исәкеев шул вакытта ла ул үзенең халкы ягына сыгып үзенең сүзен әйтә. Шуңа мин нык аның теге тарихы уның ул шәхес менән карганым шул Алдар Исәкеевтен әйтермен. Белмим, Салават Юлаев дип әйтермен. Салават Юлаев шул Бабич дейіндерім, Моллаян Халиков дейіндерім, шолық Рами Ғарипов дейіндерім. Чөнки ул да басымдар арасында біздің милләтчилекте ғайыплайлар бит, мына экстремизм. Неме ол экстремизм? Милләтчилекте біздің шәхестер шолық Рами Ғарипов кем деген милләтчи.
бик кайбер сүзләрне аңлап бетермәгәч, белеп булмый, нәрсә әйтәләр. Менә шуңа авыр булып китә. Бәлки берәр көнне мин карыячакмын, күбрәк әйбер таба алачакмын һәм без карарбыз кызгырак иттереп.